Исәннәрмесез? Эстрада тормышын, аның яшәешен, шоу-бизнес яңалыкларын яратучы бердән-бер тапшыру музыкаль каймак хит парадын башлыйбыз. Көн үзәгендә җырчылар алып торучы 15 урын һәм алар турында кызыклы фактлар. Киттек. Мендерләргә ятып үксеп елаулар яшүшмер чакта гына була дип уйлыйсыз икән, димәк сез ира. Хатын-кызларның күңелләре бигрәкләр дә нечкә булганлыктан, алар һәр нәрсәгә дә күз яшь түгергә әзер. Бигрәк тә иҗат белән шөгыльләнүче гүзәл затлар. Җырчы Илмира Сөләйманова да елап бушана икән. Кәефемне төшерсәләр, теләгән әйберемне эшли алмый калсам, тавыш күтәрсәләр, моңсу җыр тыңласам, гел еларга гына торам ди ул. Илмираны елатып булмас. Хит-парадта без аның тиз ритмлы җырын тыңларбыз. 15-нче урын. Яратам дигән була, елмаеп көлгән була, мәхәббәтне бары сиңа сакладым дигән була. Карадым күзләреңә, ышандым сүзләреңә, яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Карадым күзләреңә, ышандым сүзләреңә, яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Узата килгән була, вәгъдәләр биргән була, үрмәгән урындыкка да утыртмам дигән була. Карадым күзләреңә, ышанмыйм сүзләреңә, яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Карадым күзләреңә, ышанмыйм сүзләреңә, яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Бер генәм дигән булаң, син генәм дигән була, йөрәгемне яулап алдың, яратам дигән була. Карадым күзләреңә, ышанмыйм сүзләреңә, яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Карадым күзләреңә, ышанмыйм сүзләреңә, яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Күңелсезләнеп, нишләргә белми утыру турында сүз дә була алмый. Яңа концертлар сезоны чәчәк ата. Анда концерт, монда концерт һәм афиша белән танышып чыгарга тәкъдим итәм. 21 октябрь Түбән Новгород, 27 октябрь Уфада, 28 Салаватта татарча солянка. 1 ноябрь Мәскәү Раяз Фасыйхов концерты булачак. Я, кайсына барга булдыгыз? Сез уйлый торыгыз, ә без хит-парад буенча эскә күтәрелүбезне дәвам итик. Бу атнада 14-нче позиция Ринат Рахматуллин.
Yazғансың бұл тұрмышны, кім китабын оқыған, біреулер яши гүрләті, кімнәрдір артта қалған, кімгәдір берген барында матурын рәхәтлеген, кайберләре аңламыйлар нигә дип яшәгәнен. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына, кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр, җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Әкияттәй булса иде тормышның эчтәлеге, кайгы хәсрәт күрмичәлә яшәсәң генә иде. Бу дөньяга барыбыз да кунакка гына килгән, җырлыйк көлик шаярышыйк, калганын Ходай белгән. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына, кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр, җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Китабын укысаң, белер идең барында, ләкин ул язылган инде әниләрнең карнында. Гомер кыска бирелгәнди, бер кайчан кайгырмагыз, якыннарның кадерен белеп, дуслардан аерылмагыз. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына, кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр, җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Көзге моңсулыкларны артистлар ничек җиңә? Үзенең һич кичерешләрен беркемгә әйтми, сер итеп сакларга өйрәнгән Иркә бу юлы да көзге төшенкелек турында да әйтми калырга булды. Кешенең үз проблемалары да җитәрлек. Үземнекеләрен сөйләп тормыйм диде ул. Тормыш авырлыкларына түзем, чыдам җырчы кыз башкаларны да сабыр булырган ди. Димәк, тирән итеп сулыш алабыз да хит парадыбызны алга таба дәвам итәбез.
Tuzlu suğa salasın, ya otta yandırasın, ya kökке alıp aşasın, ya taşlap kaldırasın. Avul ardınдағы dağın, idegi tulı jilek, düşümde sinak buzatı, üstünde oppak gülmek. Bizning inishning yorina, oyoq urgan qorlig'ash, qorlig'ashda xabarim yo'q, yonimda sen bo'lmag'ash. Bizning inishning yorina, oyoq urgan qorlig'ash, qorlig'ashda xabarim yo'q, yonimda sen bo'lmag'ash. Hey! Bizning inishning yorina, oyoq urgan qorlig'ash, qorlig'ashda xabarim yo'q, yonimda sen bo'lmag'ash. Bizning inishning yorina, oyoq urgan qorlig'ash, qorlig'ashda xabarim yo'q, yonimda sen bo'lmag'ash. Qorlig'ashda xabarim yo'q, yonimda sen bo'lmag'ash. Хит парадның 12-нче урыны Айдар Галимовтан. Җырчыдан көзге моңсулыктан ничек котыласын түгел, яшь булып калу серләрен сорарга кирәк. Мин кичкенә вакыттан белгән җырчы әле дә һаман шулай елмая, заманча киенә һәм бер генә дә үзгәрми. Моның шулай икәнлеген аның алдагы клибыннан күрә алырсыз. Кышка кергән сайын төз сагышы күчә бара минем күңелгә. Тормыш бакчамдагы яшьлек гөлем сары яфракларга күмелә. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән сүтелгән гомерем. Шул мизгел эчендә нишәмә тапкырлар өзелеп ялганды күңелем. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән сүтелгән гомерем. Шул мизгел эчендә нишәмә тапкырлар өзелеп ялганды күңелем. Үзләр сары кышлар салкын икән, озын икән айсыз төннәре. Шундый ялгыз төндә еш хәтерлим, гармун тартып җырлап йөргәнем. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән сүтелгән гомерем. Шул мизгел эчендә нишәмә тапкырлар өзелеп ялганды күңелем. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән сүтелгән гомерем. Шул мизгел эчендә нишәмә тапкырлар өзелеп ялганды күңелем. Димәк, 11-нче урын Әбиредә Илдар Әхмәтовны күрәбез. Илдарны алдынгы урынга күтәрелә баруы белән котларга була. Әхмәтов иптәшне бер нәрсәдә, беркемдә туктата алмас кебек. Җырчы егет бер нәрсәдән дә куркмыйм дип сөйләп йөри. Ул хәтта ырымнарга да ышанмый икән. Моңа артык игътибар бирмим. Мәсәлән, Кытайда юлны кара песи кисеп үтсә, яхшыга юрыйлар. Мин дә бөтен нәрсәне яхшыга дим дә алга барам ди Илдар. Яхшыга. Әхмәтовның 11-нче урыны яхшыга. Бәлки бераз тынычланыр иде, соң булса да мине аңласаң, сайлар идем бары сине генә, үткәннәргә юлыны таба алсаң.
Ayağına tabi davaların her nefesi gelen günelge seni anılay bilmegenmişim bu günlerge kaldı ömürge ayağına Илмир Нағимованың ғұмыр өтіп бара жыры да популярлар ретінде. Хит-парад қысаларында ғана түгел, интернет шілтерлерінде де. Шанмасағыз, майл ізләу системасына кіріп, Илмир Нағимова деп язып қарағыз. Шундук янында ғұмыр өтіп бара деген жыр барлыққа келешек. Узған атна белән чагыштырганда ул 2 позиция өскә күтәрелеп, бүген беренче унлыкны башлап җибәрә. Bilen şul küllerde okkuş bulup yüzer idin Gümür ütüp bara yürekkeyim yana yürek yolkınına Gozaplarını salma seni canım süyen Soğuşlardan yanıp giyen mehabbetini saklayıp Yolğuşlardan anı yaklayıp Gümür ütüp bara yürekkeyim yana Gozaplarını salma seni canım süyen Soğuşlardan yanıp giyen mehabbetini saklayıp Yolğuşlardan anı yaklayıp Gümür yolu qabatlanmay uzgan gümür qaytmay yol Qadrini bilib yaşık janıyım har minutının birge vaqti Gümür ötüp bara yürekkeyim yana yürek yolqinina G'azaplarını salma seni canım süyen Soğuşlardan yanıp giyen mehabbetini saklayıp Yolğuşlardan anı yaklayıp Gümür ötüp bara yürekkeyim yana yürek yolqinina G'azaplarını salma seni canım süyen Soğuşlardan yanıp giyen mehabbetini saklayıp Yolğuşlardan anı yaklayıp Көзге төшенкелеккә бирелмәс өчен җырчы Ландыш Нигъмәтҗанова да үзенчә көрәшеп ята. Елап, татар радиосына кушылып җырлап түгел, ачык төстәге киемнәр сайлап. Кызыл сапаги, сары пәлтә, сары шар. Ул хәтта зонтикның да алсу төстәгесен тотып йөри икән. Кире хит-парадка әйләнеп кайтсак, Ландышның 9нчы урында икәнлеген күрербез. Bizden şeyge tağlar günleşe Bәхетле bulunuz deyip gül şeşekler indeşe Sandugaçlar kukten sayri Bezli matur bakşada Sayrilar ağlar kadirlim Saf mehabet turunda Mehabet Kuzinde Mehabet Bar eyken sözünde Mehabet Kuzinde Mehabet
Хит парадыбызның 8-нче урыны Раяз Фасыйховныкы. Раязның популярлар рәтеннән төшкәне дә юк. Ул хит парадка пропискага кергәнмени. Һәр атна биредә. Ләкин Фасыйхов нихәтлегенә популяр булуына карамастан, йолдыз чире белән авырмый. Аны танымасыннар өчен зур кара күзлекләр киеп йөрми, масаймый. Гади, һәр кем белән аралашучан егет Раяз, әйткәнемчә, 8-нче урында. Bir yalgızım uyandım min irten Yazı kalgan görüşmemiz büten Boşap kalgan tüslü buldu dünya Eytirsinle yaşın suqtu mina Yok tukta Salma mini utqa Jitişmedik bari bir minutqa Barda çıktı yokka Yok tukta Salma mini utqa Atlayım eli arka iki adım Işratırmın anda seni dağın Öpkelevler uzdı indi kökten Kilmedi beytmesiydim büten Kişirüler bilem jingil tügel Haman yoksuna bitsine güngel Sen yokta Tukta vakit tukta Atlayım ele ilk yadım algan Sina taban sina senin yangan Yok tukta Salma mini utqa Jitişmedim bari bir minutqa Şol minutta barda çıktı yokka Әле бер ничә ел элек кенә җырлый башлаган Гөлназ Солтанованың хит парадтан төшеп калырга исәбе дә юк. Кыз гомумән эстраданы яуларга дигән планнар белән йөри. Кыйммәтле эчтәлекле клипларын төшерә бара, яңа җырлар яздыра, концертларда катнаша. Бәлки, без әле аны быел халыкара татар җыры эстрада фестивалендә дә күрә алырбыз. Мин бик ерак киттем ахыры. Вакытында туктап, Гөлназ Солтанованың җырына күчик. Бәхет эзлим дөнья күрәм диеп Китсәм дә мин туган ягымнан Хыялымда кире кайтыр өчен Төн җиткәннән көтеп зарыган Җанга якын кешеләрем белән Кайнап яшим серле калада Әмма төшләремдә ялган аяк Болын буйлап чабам һаманда Yıldızlarga uğrilse de boyum Tomurlarım jirge beylengen Sismelerinin sırlı şiltirevi Min jırlıysa jırga eylemegen Canğa yakın kişilerim bilen Kaynap yaşayım sırlı kalada Emme düşlerimde yalan ayak Balını boylap şabam hamanda Таныла баручы яшь җырчы хит парадның 6-нчы урынына менеп җиткән Ришат Фазлиәхметовка көзни, кышни. Гомумән, зур сәхнәгә аяк басканнан бирле аның өчен һәр вакыт яз.
Көннәре якты, эше гөрләп бара диясем килә. Һәр концерт дискотекада катнаша, яңа җырлар яздыра, киләчәккә грандиоз планнар төзи. Шулай ук ноябрьнең 2-се Әлмәттә булачак зур концертка әзерләнә. Урамнарда мин йөрим, мин һаман сине эзлим. Вакыт үтсә дә сизмим, бер минутка да түзмим. Акшымырта вакыт сирин, мин һаман сине эзлим. Акшымырта як сирингә, мин гашык булып йөрим. Акшымырта вакыт сирин, мин һаман сине эзлим. Акшымырта як сирингә, мин гашык булып йөрим. Çeşekler kulağımda, tıram senin yolunda. Niler iken oyunda, kimler iken koyununda. Akşamırta vakı sirin, payşan yanına gelin. Akşamırta yak siringe, min gaşık bulup yerim. Akşamırta vakı Ayşan yanına gelim, akşamırta yak siringe, min gaşık bulup yerim. Akşamırta yak siringe, min gaşık bulup yerim. Min gaşık bulup yerim, min gaşık bulup yerim. Шибәр генә мөләем җырчы Айгөл Рәхимова бу атнада беренче бишлекне башлап җибәрер. Айгөл таныла барган саен аның турында күбрәк беләсе килә. Интернет челтәрендә җырчының гаилә хәлен, яшен белергә теләүчеләр дә байтак. Тик Айгөл егете бармы, юкмы икәнен яшен беркемгә дә әйтергә теләми. Бу теманы читләтеп уза. Ә без барыбер беләчәкбез. 5-нче урын. Tanımıyım ömür yazımның şeşkeleri sılsa da Ənkəyimni xatırlatıb şeşlərgə şalqınsa da Ömürlərinin közü şiti altını yapraq qıyabız Minğa seni var, sina meni var, töktü gərək dünyabız Ömürlərinin közü şiti altını yapraq qıyabız Minğa seni var, sina meni var, töktü gərək dünyabız Uşaqlar qoş iksemdə salqında Biz bitəli sünməgənlər ikibizdə yaxında Ömürlərinin közü şiti altını yapraq qıyabız Minğa seni var, sina meni var, töktü gərək dünyabız Tatlıdan tatlı məhəbbət yazğan bizning yazmışqa Nişlər idik bu dünyada bəxit şadlıqdan başqa Ömürlərinin közü şiti altını yapraq qıyabız Minğa seni var, sina meni var, töktü gərək dünyabız Ömürlərinin közü şiti altını yapraq qıyabız Minğa seni var, sina meni var, töktü gərək dünyabız Икенче атна рәттән хит парадыбызның 4-нче урынында җырлаучы ханым Алсу Әбелханова. Алсу үзе әлегә рейтинги турында бөтенләй уйламый. Аның бөтен көне, бөтен вакыты яңа туган улын карап итә. Шуңа күрә бу араларда аннан яңа җырлар, клиплар көтмичә булганы белән канәгать калык дусларым. Насыплар булды бүген дә күрешеп хәл белешергә, әрәмгә үткәрмигә әле бергә чакларны. Җаннарыбыз китә өреп, әнә ничекләр үздереп, җырлый гүзәл Казаныбыз сандугачлары. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай.
Ömürge jırlap yaşarge tuğanlar deyip deşerge nasiplar etsin Huday. Sihirli nurun ağılada ağılamın Jilkündürüp köngüllerge kilip urala Aytır sözün ayta bölüp nigine kursada tüzüp Yaşar halkım jırlarımız esen bulganda Ey benim yakın dostlarım Körmek yazmış sınavların Tanımasın garmonu kuray Ömürge jırlap yaşarge tuğanlar deyip deşerge nasiplar etsin Huday. Татар эстрадасында буйдак егетләр берәм-берәм юкка чыга бара дип уйлап ялгышмагыз. Әле өйләнмәгәннәре дә шактый бит. Ленар Сәйфиев, Ришат Фазлиәхмәтов, Филүс Кахиров, мин. Бу исемлеккә әле Мәскәү егете Айрат Сафинны да өстәргә онытмагыз. Өстәдегезме? Алайса хит-парадны тыныч күңел белән алга таба дәвам итик. 3нче урын Сафинныкы. Яшә җирдә нурым калсын, ул нур тыныкланмасын. Нурсыз үткән гомер өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган вәмәлләрең өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган вәмәлләрең өчен үкенерлек булмасын. İsmin ölümsüz olsun. Senin kalgan buğunlarga yanışım ayak bulsun. Yaşa jirde iz kaldırıp, izlerin suunmasın. Bulgan vəməllərin üçün ükenelik bulmasın. Yaşa jirde iz kaldırıp, izlerin suunmasın. Bulgan vəməllərin üçün ükenelik bulmasın. Ükenelik bulmasın. Ükenelik bulmasın. Бу атнада хит-парадыбызның 2нче урынны алып торучы җырчы Вәсилә Фаттахова көз айларын яратып бетерми. Мин җәй кызы, инде сентябрьдән июньне көтә башлыйм ди ул. Аны бигрәк тә көзнең салкыннары куркыта икән. Шуңа күрә Вәсилә Фаттахова гардеробыннан җылы киемнәрне инде чыгарган. Соңгы мода тенденциясе буенча түгел, ә җайлылык һәм җылылык принципы буенча киенүче җырчы бу атнада 2нче урында. Senden bir midemi ümit etkenim yok. Bəxtine senin uğrelemi. Canım bilen sina her şak tartılsam da şitke gidem sina uğrelemi. Yazmış yine falakun elede. Cevapsız mehabbet kimge sulu kire.
Җиле кала күңелдә. Бу атнаның абсолют лидеры Илназ Бах. Бахны без хит-парадтагы беренче урыны белән генә түгел, ә концертын уздырып җибәрү белән дә тәбрикли алабыз. Ләкин зур эшләрдән соң Бах ялдадыр дип уйламагыз. Киләсе атнада ул үзенең гастроль турын башлап җибәрәчәк. Димәк, Илназны үз шәһәрегездә көтегез. Яқты дөньялардан туймасак та, кабат туып булмый яңадан. Кеше бер кат туа, бер кат яши, тик бер кабат китә дөньядан. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешү үзе бер гомер. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешү үзе бер гомер. Мах булулары дөрестер ул, бер киткәннәр кире кайтмыйлар. Ни хәлди барып сорап булмый, үзләре дә кайтып әйтмиләр. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешү үзе бер гомер. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешү үзе бер гомер. Шуның белән шул. Урыннар билгеләнде, җырчыларның кайда нәрсә эшләп ятуларын белдек. Димәк, сау булашырга да вакыт. Киләсе атнага да популяр җырларны барларбыз. Иң мөһиме, музыкаль каймак тапшыруының вакытын онытмагыз. Сау булыгыз.